Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның иҗат төркеме сезнең өчен бик күп кызыклы видео язмалар әзерләп куйды. Бүген безнең тапшыруыбызда максат балаларның сөйләм телен үстерү. Удмуртиядан үз хәбәрчеләребез. Бу борчу менә йөрәктә тора. Бу татар телене саклау һәр кешенең йөрәгендә ул. Удмурт телене булсын, татар телене булсын йөрәктә ул. Җәлил варисларына Казахстаннан Эдилә Тугбатова. Мондый чаралар ешрак үткәрелсен иде. Алар бик файдалы, бигрәк тә яшьләр өчен. Алар ярдәмендә бик күп кызыклы нәрсәләргә өйрәнәбез. Өфе Бәләбәй районы Мәтәү башта китап туе. Мин авылыма яратуымны шушы китап аша белдерергә теләдем. Ул һәм тарихи, һәм әдәби, һәм публицистик китап. Оренбургта премьера «Җылак» фильмы тамашачыны елаттымы, көлдердеме? Иң зур күнешем шу. Милләтеңне саклап кал. Удмуртияның Юкамен районы Починки авылы мәктәбе тарихы бик зур. Ачылган көненнән алып татар теле укытылып килеп, анда хәзер дә туган телне саклап киләләр. Февраль ахырында мәктәпнең юбилеен билгеләп үттеләр. Март башында республиканың татар теле укытучылары һәм тәрбиячеләре семинарга җыелды. Анда балаларның сөйләм телен үстерү мөһимлеге ассызыкланды. Удмуртиядан үз хәбәрчеләребез дәвам итә. Юкамен Удмуртияның төньяк районы. Шуңа да монда март башлануга карамастан яз билгеләре әле күренми. Починки ак кар эчендә. Район җирлегендәге татарлар күпләп яши торган 11 авылның берсе ул. Әле революциягә кадәр биредә мәдрәсә булган. Беренче мәктәп 1924 елда агачтан салына. Аннан соң салынган кирпеч бинага да инде ярты гасыр. Мәктәпнең тарихы һәм бүгенгесе диварда. Иң мөһиме, авылларның кичерәюенә, катнашка әверелә баруына, балалар саны кимүгә карамастан, монда татар телен саклап киләләр. 60 еллардан башлап безнең татар телдә булган бер 6-7 еллар бар фәннәрне татарча укытканнар. Анда историясы да, физикасы да, барлык химия, биологиясы барсыз булган татар телдә. Русский язык фән кебек кенә укытылган ул елларны. Татар теле укытучылары җибәрелгәннәр безгә Казаннан, Казанский университет бетергән укытучылар укытканда бу мәктәптә безнең. Алар үзләренең менә зур эшләрен, тәҗрибәләрен безгә калдырып инде. Безнең аннары үзебезнең укытучылар алар киткәчтен Казанга барып укып инде, курслар узып, безнең мәктәптә эшләгәндә, менә бүгенге көнгә хәтлек безнең мәктәптә ул укытыла. Мәрьям Яхья кызы үзе дә шушы мәктәпне тәмамлаган. Инде ширек гасыр татар телен укыта. 400 балага хисаплап салынган мәктәп кайчандыр гөрләп торса, бүген биредә якын-тирә авыллардан 32 бала белем ала. Һәм кайсы милләттән булуына карамастан татар телен өйрәнә. Бу шарт мәктәп уставына кертелгән. Дәресләр атнага 3, икесе татар теле булса, берсе әдәбият. Татар теле мәктәбебезнең визит карточкасы ул диләр монда. Мәрьям Арсланова иң яхшы татар теле укытучысы. Бөтен Россия бәйгесендә 2022 елда милли традицияләрне саклаган өчен номинациясе җиңүчесе. Уртаклашырлык тәҗрибәсе бар. Шуңа да мәктәп республиканың татар теле укытучылары һәм тәрбиячеләрен үзләренә семинарга дәшкән. Без гадәттә районнардагы, авыллардагы укытучыларны, тәрбиячеләрне Ижауга җыябыз. Ижауга булмаса Казанга алып барабыз аларны. Менә төбәкләргә чыкканыбыз сирәк. Шуңа күрә соңгы елларда матур гына шушындый тәҗрибә барлыкка килде безнең. Ел саен бер төбәккә чыгып, бер авыл мәктәбенә барып, район мәктәбенә барып, аларның тәҗрибәсен өйрәнеп кайту. Шул ук вакытта ихтыяҗларын да ачыклау, дәреслекләр белән кыенлыклар бар, әмма Мәрьям аларга ябышып ятмый. Аның идеялары ташып тора. Музейдагы көнкүреш әйберләре дә класска күчеп ала. Бу юлы предметның сыйфатын дәреслектән укып, дәфтәргә язып түгел, экспонатларны күзәтеп өйрәнәләр. Менә бу уеннарны менә татарча ясадым. Монда минеке яшел төс, табышмак. Кем яшел төскә эләгә, ул табышмак әйтә. Кем кызыл төскә Ошырый, ул тизәйткеч әйтә. Укучылар да маугып уенга кушыла. Мәрьямдә алар күп. Уен балаларның телен байыта ди ул. Семинарда нәкъ менә сөйләм телен үстерүгә багышлана. Хәзер авыл белән шәһәрне аерып булмый. Икесендә дә туган теле икенче планга күчеп бара диләр укытучылар. Балаларны да туган тел белән кызыксындыру кыенлаша бара. Мәрьям әнә шуның ысулларын табарга тырыша. Балалар белән мультфильмнарда ясыйлар. Табигатькә чыгып та дәресләр уздыра.
Мәриям апаның эше белән мин бик таныш түгел идем. Бүгенге семинардан соң мин аның бик тәҗрибәле, профессионал укытучы икән күрдем һәм үземә бик күп материал тупладым диергә була үз эшемдә. Мин бу барлык үзләштергән бүгенге алымнарны кулланып, үземдә тагын да байрак үз татар мөхитемне төзеп, балаларга үз телебезне өйрәтербез дип калам. Мин бик күп нәрсә алдым, әйеме? Әмма дә ләкин белмим, балалар урыслашып киттеләр. Туган телдә сөйләшергә дә, җырларга да тырышалар. Бу уңайдан Мәрьям фольклорны да эшкә җигә. Кунакларга карга боткасы күренешендә Юкамин татарлары җырларын, биюләрен башкардылар. Тамырларыңны белү кирәк дип өйрәтә Мәрьям апалары балаларга. Әби бабаң, ата-анаң телен онытмау. Бу татар теленең шәҗәрәсе. Монда ягъни менә кызыл түгәрәкләр белән алар татар телен белүчеләрне билгеләгәннәр. Монда димәк менә бабалары белгән, татарлар булганнар. Монда югарыга менә кайберләре үзенең ана телен саклап калганнар, хәзерге көндә дә сөйләшәләр. Менә бу зәңгәр түгәрәкләр, алар инде катнаш гаиләләр булып микән, алар инде руслашканнар, рус телендә сөйләшәләр. Менә шуңа күрә бу бик тә кызыклы шәҗәрә дип уйлыйм. Менә моны үзебезгә кайткачтын да балаларга эшләтеп карарга кирәк әле дигән фикер туды миндә. Һәм менә бу киләчәктә менә буларны үзгәртергә мөмкин микән? Менә шушындай бер соравым барлыкка килде. Менә бу балалар киләчәктә ничек итеп дәвам итәрләр? Нинди түгәрәкләр белән тутырырлар бу нәсел шәҗәрәсен? Әлеге шәҗәрәне дә Мәрьям ясаган. Татар теле укытучысы буларак максаты агач ябалдашының бер төстә булуына ирешү ди. Мәрьям әле район советы депутаты да. Туган авылы Тегермәндә клуб эшләрен алып бара. Әмма ул иң беренче чиратта укытучы. Бурчулары да туган тел белән бәйле. Бу борчу менә йөрәктә тора. Бу татар телене саклау һәр кешенең йөрәгендә ул. Удмурт теле булсын, татар теле булсын йөрәктә ул. У менә янып эшләсән, эшләсе килеп эшләсән, козык булып эшләсән, укытасы килә. Ә менә без ялга киттек исә, кемнәргә калдырыбыз микән дип, менә бу эшемдә бер төрле менә әрнеп утыра. Татар училищеләргә кереп, укытучыларга, башлангыч мәктәптәге укытучыларына гына булса да, безнең мәктәпкә кире кайтсалар иде, безнең эшен дәвам итсәләр, бик яхшы булыр иде. Телне, тәҗрибәне Пачинки мәктәбе укытучылары бер-берсенә тапшыра килгәннәр. Мәрьям остазларыннан кабул итеп алган кебек, аның укучылары арасында да эшен дәвам итүче булыр дип ышанасы килә. Удмуртиядән Назир Нагманов, Фәнзилә Салихова, татарлар. Җәлил варисларына дигән исем белән Астана шәһәренең Дуслык йортында бөек татар язучысы, Советлар Союзы герое Муса Җәлилнең тууына 118 ел тулуга багышланган иҗат кичәсе узды. Чараның төп максаты Муса Җәлилнең туган илгә тугрылык хисе белән сугарылган шигырьләренең тарихи әһәмиятен ачыклау һәм үсеп килүче буында аның шәхесенә карата ихтирам, милли үзаң, горурлык хисе тәрбияләү. Шунысы куанычлы, татар халкының каһарманнары истәлеген Казакстанда яшәүче башка милләт вәкилләре дә хөрмәтли, олылый. Чарага Әдилә Төхбәтова да кушылды. Муса Җәлил, 6-нчы Гариф Шабаев, 7-нче Әхмәт Симаев, 8-нче Абдулла Баталов. 1944 елның 25 августы 12 сәгать 6 минут фашист гильотинасы эшли башлый. Татар халкының бөек улларын юк итәр өчен фашистларга бар 30 минут вакыт җитә. 5нче булып куркыныч машина астында Муса Җәлилнең гомере өзелә. Бүген аның батырларча көрәше, тормышы һәм иҗаты турында өлкәннәр дә, балалар да искә алдылар. Мондый тарихи чаралар даими үткәрелсә, безнең яшь буын бер кайчан да үз халыкның мәдәниятен онытмаячак.
Әлеге Җәлил варисларына дип аталган кичә Астана шәһәрендәге Каюм Насыри институты фәнни-мәгариф үзәге тарафыннан оештырылган. Казакстан татарлары һәм башкортлары конгрессы рәисе Товфик Каримов язучының тормышына һәм иҗатына күрсәткән игътибарлары өчен оештыручыларга рәхмәт белдереп, шулай ук тантаналы мизгелдән файдаланып, бөтен дөнья татар конгрессы медален Астана шәһәренең Таң татар-башкорт мәдәни үзәге активисты Рәйлә Даутовага тапшырды. Чара барышында татар-башкорт этнолингвистик мәктәбе, шулай ук Дуслык халык ансамбле солистлары башкаруында Җәлилнең казак, татар һәм башка телләрдәге әсәрләре яңгырады. Нинди зур бәхет, нинди үзгәреш, бигрәк күңелле беренче дәрес. Моннан тыш, авторның шигырьләренә язылган көй-моңнары да тамашачыларны шагыйрь күңеленә якынайтты. Муса Җәлилнең шигырьләре балачактан укыйбыз, яратабыз. Шундый күңелле шигырьләре укыган сайын йөрәккә үтеп керә. Муса Җәлил ул минем укытучы кебек. Аның шигырьләрен укыгач, мин уйланып калам. Үзеңнең тормыш белән анда сораган соракма җавап табам. Шара кысаларында Муса Җәлил иҗаты белән генә түгел, ике заманча автор белән дә танышу узды. Шагыйрь язучы Резида Панченко балалар өчен әкиятләр белән үз китабын тәкъдим итсә, яшь рәссам иллюстратор Руфина Адилева аның күптән түгел генә дөнья күргән "Без Казакстанда яшибез" китабы һәм татар әкиятләреннән персонажлар белән яңа чыккан буяугыч турында сөйләде. Шулай ук чарага килгән кунаклар татар халкының көнкүрешенә багышланган күргәзмә белән таныша алды. Почаще бы проводились такие мероприятия. Мондай чаралар ешрак үткәрелсен иде. Алар бик файдалы, бигрәк тә яшьләр өчен. Алар ярдәмендә бик күп кызыклы нәрсәләргә өйрәнәбез. Без бүген Муса Җәлилнең иҗатын искә алдык. Безгә Муса Җәлил ул беренчесе, ул безгә тормыш буенча үрнәк булып ала. Алина, скажи, пожалуйста, каким ты себе представляешь Мусу Җәлиля? Смелым, добрым, героическим. А сегодня вы на сцене что читали? Стихи? Да, и пели песню «Миндзяль там все на Татарстан». Тебе понравилась эта песня? Да. Шараны оештыручылар билгеләп үткәнчә, сөйкле шагыйребезне халкыбыз бер вакытта онытмый. Аның батырлыгына, иҗатына сокланып яши. Батырлар даны мәңгелек, шагыйрь йөрәге сүнмәс йолдыздай. Әдилә Төхбәтова, Баржан Кажиканов, Татарлар, Астана шәһәре, Казакстан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Өфе Бәләбәй районы Мәтәүбашта китап туе. Мин авылыма яратуымны шушы китап аша белдерергә теләде. Ул һәм тарихи, һәм әдәби, һәм публицистик китап. Оренбургта премьера «Җылак» фильмы тамашачыны елаттымы, көлдердеме? Иң зур үкенечем шул. Милләтеңне саклап калу. Мәтәү башым гомер бишегем. Әнә шундый исем белән журналист һәм шагыйрә Зәйфә Салихованың өр-яңа китабы дөнья күрде. Башкортстанның Бәләбәй районында урнашкан авыл татар халкына байтак билгеле шәхесләр биргән. Гомер буе Мәтәүбаш халкы белемгә омтылган. Инкыйлабка кадәр урындагы мәдрәсәдә татар һәм гарәп телләрен, татар әдәбиятын, хисап, ислам дине нигезләрен һәм Коръән өйрәнгәннәр. Октябрь революциясеннән соң тирә-якта беренчеләрдән булып, авылда мәктәп ачалар. Авылның тарихы һәм бүгенгесе чагылган китапта булар турында тәфсилләп язылган. Җирлектәге коллегаларыбыз урындагы кешеләр белән танышып кайттылар. Сюжет карыйбыз. Бәләбәй калкулыклары дип аталган таулар аша кышның холык күрсәтеп бураннаган көнендә Башкортстанның күркәм бер өлешендә урнашкан 3 гасырлык тарихы булган Мәтәүбаш авылына килдек. Гадәттәгечә нинди генә авылга килсәк тә, аның белән танышуны тарихы белән кызыксынучылардан башлыйбыз.
Биредә 46 ел дәвамында мәктәптә укытучы һәм директор вазифаларын башкарган, авылның һәр кешесен диярлек укытып чыгарган Габидә Еркеева Мәтәүбаш хакында бәян итте. Безнең авылыбызның тарихы күптәнге, инде аңа 300 елдан артып китте. Хәзер авылыбыздан чыккан бик күп күренекле кешеләребез бар, шагыйрьләр дә бар, язучылар да бар. 700-дән артык кеше яшәгән авылда 9 еллык мәктәп, зур мәчет, хастаханә, җиңү паркы бар. Лесничество бар. Шуннан бер эшкуар бар безнең, Бәләбәйдән килеп монда эшли. Ул инде бөтен безнең башларын чәчә, авыл яши. Халык матурына яши, тату яши, бер-берсенә ярдәм итеп яши. Моңа күрә һәрбер программада, инициативаларда катнаша халык. Үзенең 1 гасырлык юбилеен билгеләп үткән, Дон орден тулы кавалеры Әхлиулла Вәлишин исемен йөрткән Мәтәүбаш мәктәбе үз кулачына авыл музеен һәм китапханәсен дә сыендырган. Безнең мәктәп музее бик борынгы дисәк тә була, ул 1958 елның октябрендә барлыкка килгән. Үткән көзне аңа 65 ел булды, шуңа багышлап без музейда бик зур ремонт эшләдек. Китап белән бәйле мероприятиялар үткәрелә, безнең специальный план бар менә, балаларны чакырабыз, укытучыларны чакырабыз. Татар, башкорт, морей, чуаш балалары укыган мәктәптә һәр укучыга атнага 1 дәрес булса да туган телне бирергә омтылалар. Без килгәндә 6нчы сыйныфларда татар әдәбияты дәресе бара иде. Катнаш гаиләләр күп. Шуңа күрә сәгатьләр дә үзегез әйтүенчә әз булды инде. Шулай да инде татар телендә ватып булса да татарча сөйләшергә тырышабыз, татар авылында торабыз. Татарча мин идә күп сөйләшәм. Мәктәптә шулай күп түгел. Миңа шый Габдулла Тукаев, аның бик матур шигырьләре. Мин үзем мәктәптән соң колледжга, аннан университетка барам и юристка укып чыгам. 13 ел дәвамында мәктәпне җитәкләүче Игорь Борисов укытучылар сүзләренчә коллективта җылы мөхит тудыра алган. Стремимся, чтобы все хорошо было. Барсы да яхшы булсын дип тырышабыз. Безнең максат мәктәп төзек, балалар тәртипле булсын, укучылар саны азаймасын, мәктәп алдагы көннәрдә дә эшләп торсын. Мәтәүбашым гомер бишегем китап туе авылдашларны берләштерде. Бу җирлектә туып үсеп, Русиянең төрле почмакларына таралучылар да, язмышын гомерлеккә туган як белән бәйләүчеләр дә бу көнне бергә булдылар. Китапны чыгаруга финанс яклап рухи яктанда авыл кешеләре ярдәм иткән. Мәтәүбаш кызы, журналист, атказанган матбугат хезмәткәре Зәйфә Миргазиян кызы Салихова бу китапны җыеп, бастырып, ак хыялымны тормышка ашырдым ди. Мин авылыма яратуымны шушы китап аша белдерергә теләдем. Шуңа күрә ул һәм тарихи, һәм әдәби, һәм публицистик китап. Мин китапны бары тик татар телендә генә язырга уйладым һәм шушы максатыма ирештем. Мәктәпнең укытучылар һәм укучылар коллективлары, Бәләбәй Аккалфак хатын-кызлар оешмасы вокаль төркеме, сәхнә осталары Зөлфирә Әбүбәкирова, Марат Шәрәфетдинов башкаруында җырлар, укучыларның чыгышлары, нәфис сүз остасы Гали Әхмәтшин яңгыраткан шигырьләр чараның бизәге булды. Елдан артык гомер кичергән Олпат тарихы, ил белән бергә булган үткәне, язмышына төшкән сынаулар, бүгенге тормышы һәм күркәм йолалары, бәйрәмнәре, татар авылына хас гадилеге, ихласлыгы турында киләчәк буыннарга зур истәлек язып калдыра алды Мәтәүбаш халкы. Башкортстанның Бәләбәй районыннан Гөлшат Сафина, Рузил Имамов, Татарлар. Оренбургта режиссер Алмаз Нургалиевның «Җылак» фильмы киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителде. Фильм Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Әсхәр Шакировның язмышы турында. «Җылакның» геройлары арасында Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Оренбург татар драма театры артисты Марсель Рәхмәтуллин да бар. Ул кинода фотограф. Фильмны караганнан соң фикер алышу да узды. Тамашачыларның әйтелгән сүзләре хакында Фирүзә Әбсәләмова. Иң зур үкенечем шул. Милләтеңне саклап калу, дәүләтеңне торгызу өчен җанын фида кылырга әзер булган көчле шәхеснәргә насыйп булмады. Фильмны караганнан соң аның буенча фикер алышу узды. Мактау һәм рәхмәт сүзләре әйтелде. Әңгәмәдә фильмның режиссеры һәм татар зыялылары, артистлар, укучылар катнашты.
Azgaravından sözleri gerekli yarayındı. Özümüzün Tatar halk turunda, Tatar televizyon turunda degan asılın oldu. Avuldan çıkan kişilerge, avullarda imенно özümüzden milletine yoğaltı bir avul kuruna. Zor rahmet. Yine de çok problemalar ko'tarildi. Әле biz hali uylарға керек. Yoylab, iga qaytib, iske tushirib, onda til turunda gına түгел, özümüzün indi etiyenilerge burçlarımızın ötedik miken, balalarımızın dürüstte terbiyeliyimiz miken, hem tağın başka türlü sıralar. Dokumental film dip de etsem bula bir yaktan özü nefis filmde. Şunu tiren məğnəli, felsefi. Mene tamaşaçılar tanımışık para oturalar. Şunday uylandırada тұрағын. Hem özünün tırmaşına ничектир ikinci яктан карарга мәҗбүр итә торган film. Бик тирән темалар күтәрелгән бу фильмда. Иң азакта Әзгәр абый әйтә, менә 100 елдан соң безнең милләт, татар халык сакланыр микән, булыр микән дип. Ничектир кирәккә тиде шул сүзләре. Мин дә әйтәм, безгә ничектир кулга кул тотынып, бергәләшеп, уларга кирәк, эшләргә кирәк. Эшләргә кирәк инде. Тыртыклар да карышка төшерәләр инде. Энҗе утырырга. Җылак фильмында фотограф, Оренбург татар драма театры артисты Марсель Рахматуллин. Анда инде шундый бер күренеш, Әзгәр абый Шакировны ул паспорт алырга килә дә фотога төшерергә кирәк. Мин фотограф ролен башкардым инде. Зур фотоаппарат, аны каян тапкандыр алмас. Мин Исакылым китте, анда 4 кеше күтәреп керттек, куйдык. Менә ялгышмасам 1957 елгамы Харьков шәһәре дип язылган иде. Ахырсы менә бәлкем елын дөрес әйтмимдер. Шундый зур бандура, шуның белән инде әзгенә күнегеп, ничегрәк алмас аңлатты, нитте видеоларында җибәрде. Видеолар гына түгел, үзенең профессиональ студиясында борынгы фотокамера экспонаты белән мастер-классны Оренбургның танылган фоторәссамы Александр Мирзаханов та күрсәтә. Бу фильмны балаларга күбрәк күрсәтәрим. Һәм безгә дә менә әти-әни буларак бик уйландыра торган фильм. Балаларга карата. Бу фильмда татар теле сакларга, татар телен белергә өйрәтәләр. Мин үзем татар кыргалавында яшәгән өчен беләм татар телене онытмыйм. Үземнең дә насыйп булса балаларыма, үземнең иләремә татар телен онытмаска тиешмен. Бу елак сүзе астында инде төрле мәгънәләр керттек без. Төрле мәгънә ята. Аны фильмда күргән булды. Тамашачы аңлар. Безнең теләк гомумән моны Россия буенча үзебезнең милләт иң беренче эш итеп милләттәшләргә күрсәтеп чыгарга иде. Әлбәттә инде Татарстан теләк ниндидер зур шәһәрләрдә, кинотеатрларда аны күрсәтү түгел, нәкъ менә кеше саны күбрәк булган авылларда, мәктәпләрдә, татар мәктәпләре менә мөмкинлек булган һәммәсендә дә эшләп күрсәтеп чыгарга иде. Алмаз Нургалиев улы режиссер да, җырчы да. Җылак фильмында яңгыраган Нозларыңа сусадым җырын да үзе башкара. Киләчәктә Алмаз Нургалиевның Җылак фильмы Оренбург өлкәсенең шәһәр авылларында да күрсәтелер дигән өмет бар. Оренбургдан Фирүзә Абсалямова, Ринат Абсалямов, Татарлар. Тапшыруыбызны Сәйдә Зыялы шигырь юллары белән төгәллибез. Туган телем минем борынгы тел, яңгырашы изге җыр өчен. Тик ул гына әйтеп бирә ала ташлардагы сагыш, моң көчен. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Исән сау булыгыз.